Тотбулер авылы халкы да дәррәү кубып, бу көннәрдә мобилизацияләнгән ир-егетләр өчен оекбашлар бияләйләр бәйли. Biz yine naskilarına ide de beyliyiz, minel feraha jiyılıp da şulay oğlak iler yasap beyliyiz, kişilerin oturup şulay beyliyiz, ağır şakta birleşebiz indi. Татар хатын-кызларның Акколфак иҗтимагый оешмасы тәкъдим иткән Кайсыгызның кулы җылы акциясына кушылып, бу эш җирлектә Тотбулер мәдәният йортында 17 октябрь көнне башланып киткән. Бүген апалар Альфира Шәйхетдинова йортында җыелып, элеккеге вакытлардагы кебек аулак үй ясап, кул эше белән шөгыльләнәләр. Мин дә моны булай итеп бәйләгәнем юк иде, булай аерым бармаклына, шулай баш бармаклына аерып бәйлидерим. Мин дә бу солдатлар өчен бик җайлы, уңайлы бияләй дип беләм. Теге аткан очракта да үзләренә бик җайлы дим. Әле хәтта иптәшем дә бик әле киеп карады да, бик җайлы әйбер икән бу, миңа да бәйләп бирсең әле дигән сүз әйтте. Бу солдатлар өчен инде мин 4 пар бияләй бәйләдем. Менә бүген 5-сен башлыйм. Мин моны чыннан да күңел җылымына биреп бәйлим. Люция Мирзаянова белән Альбина Нуриева йон оекбашлар бәйләү өчен 40 тәнә йомгак йон сатып алып кайткан. Әлеге җептән бик күп санда бияләй һәм оекбашлар перчаткалар бәйләгәннәр. Авырлык килгәч бит кеше берләшә. Менә берләштеләр, халыклар менә ничек тә ярдәм итәргә тырышалар шушы кайгылы чорда илебезгә, балаларыбызга. Менә хатыннарыбыз, апаларыбыз, абыйларыбыз, сеңнеләребез җыелышып, менә нәрсә булса да кулына нәрсә килә, акчамы, носкимы, бияләйме, кулына килгәннәр менә кызлар бәйләй башладылар хәзер. Бергәләр шушы акция кушылып бик күп кенә җиннаскилар, бияләйләр бәйләдек, парастиналар тектек, муенсалар әзерләп җибәрдек. Инде Алла бирсә, алга таба да бу эшебезне югалтмабыз. Инде дөньяларыбыз гына тыныч булсын, дөньялар тыныч булса, без һәр вакыт инде авыр хәлдә булган чиракта кемгә дә ярдәм итәргә әзер. Безнең шушы акцияның төп сәбәпчесе дисәң инде бик матур килеп чыкмас. Безнең үзебезнең авылныкы Люция апа, аның кыз фамилиясе Мирзаянова. Ул инде менә шушындыйрак әйбер Рима, әгәр дә мин җипләреп кайтсам, җан оек бияләләр бәйләп булмас микән диде дә, без шушыны эләктереп алдык сразу. Мин сразу Сәрия апага чыктым инде. Сәрия апа үзе килеп битмәде инде. Сәрия апа да хуплады. Әйдә сразу бәйләүчеләр белән группашабыз диде. Һәм без группа ачтык та, менә шушындай җипләрдән һәрбер менә шундый апалар белән наскилар, бияләйләр бәйләргә булдык. Оекбаш бәйләүгә Альфира апаның оныгы мәктәп укучысы Зәмирә дә кушылган. Мен әбиемә кунакка килдем. Әбиемнең дүкәнен күрдем дә, үзем бәйләргә булдым. Тотбулер халкы мобилизацияләнгән ир-егетләр өчен 9000 сумга консервалар, ит тушонкалары сатып алганнар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.